Манзара спорт музыкаль премиясына багышланган матбугат конференциясына жыйылдык һәм безнең кунакларыбыз Шаймарданов Айдар Рәүфәт улы, Манзара проекты җитәкчесе, продюсеры, Шәйхетдинов Фәрит Сәгыддин улы, Манзара ярышларының баш хакимдары, Валиев Данияр Рафаил улы, Манзара премиясының көрәшчеләр һәм артистлар белән эшләү җитәкчесе, һәм Хафизов Илфак Илшат улы, артист, Манзара премиясе катнашучысы. Беренче сорау, Айдар Рәүфәтович, сезгә. Без инде Манзара буенча беренче генә тапкыр җыелмыйбыз. Шулай да менә әйтеп китсәгез иде, быел ни өчен шушы вакытны сез сайладыгыз һәм быел нинди үзенчәлекләре булачак Манзара премиясын? Иң беренчедән рәхмәт чакыруыгызга, көрәшкә һәм гомумән шушы халкыбызның үсешенә битараф булмавыбыз өчен барлык коллегаларга кайнар сәлам. Шулай ук Хәлил Хәмитовичебез дә безнең беренче урынбасары спорт министрының сезгә бик күп кайнар сәламнарын әйтте. Кызганычка каршы эше килеп чыгу сәбәпле килә алмады. Шулай да сезгә хөрмәтен һәм сәламын әйтергә кушты. Премия ни өчен җәй көне уза дигәндә, без менә спортсменнарның алар битендә гадәттә кыш көне теге яңа елдан соң бәлки кайберләрнең формасы әзер булмаска мөмкин. Монда нәкъ менә безнең көрәш сезоны алдыннан башланганчы иң көчле көрәшләрне җыярга дигән ният белән без җәй форматында уздырырга булдык. Җәй форматы ни өчен? Чөнки без әле көз, яз дигән форматта да оештырып, көрәшчеләрне гомумән шушы Манзара проекты аша милләтебезнең көрәшнең үсешенә ниндидер зур йогынты, игътибарын җәлеп итәргә. Башка теге рәсми ярышлардан кала да үзебезнең спорт чарасын шушы Манзараны төп ярышларның берсе итәргә ният һәм моның өчен күп эш алып барыла. Әлбәттә җитешсез якларда бик күп. Җәйге вариант уздыру ул теге элеккеге калган зур традицияларны яңарту. Все хорошее, все новое, хорошо забытые старые дигән гыйбарә бар. Шуны нигездә тотып, элек безнең иң көчле көрәшчеләребез стадионнарда, ипподромнарда көрәшкән. Гомумән төрле чирларда да, Болгар заманында булмасын, Сабан туйларында актив алып барылган заманда, шулай төрле төбәкләрдән иң көчле батырлар, хәтта бойлар үзләренең иң көчле көрәшләрен китерә торган булган. Менә без дә шушы максаттан спонсорларны җәлеп итәбез. Кемнеңдер яраткан көрәшчесенә үзенең акча куеп, үзенең теге бүгенге көндә артистларны продюсировать итәләр бит дигән кебек көрәшчеләрне дә шулай итеп спонсорлыкка ниндидер бер өлеш кертмәсләр микән дигән ният белән без шушы җәйге форматта эшләргә булдык. Һәм гомумән республика көне уңаеннан да халык тамашачыны күбрәк җыеп булмас микән, аларга көрәшне күбрәк тәкъдим итеп булмас микән дигән шушы теләгебезне шушы Манзара проектында чагылдырырга телибез инде. Асылы менә шушы. Рәхмәт. Фәрит Сәгыддинович, сезгә сорау. Көрәш нинди тәртиптә хөкем ителәчәк, кемнәр булачак, хөкемдарлар? Шул хакта сөйләсәгез иде. Кагыйдәләрне Манзарага дип кенә үзгәртеп тормабыз инде дип уйлыйм мин. Чөнки безнең кагыйдәләр 2013 елны федерация белән расланган кагыйдәләргә таянып көрәштеребез дип уйлыйбыз. Әмма ләкин менә көрәш тагында моторрак, халыкны, тамашачыларны җәлеп итерлек иттереп, активрак көрәш өчен кайбер аз гына булса да үзгәрешләр кертәрбез дип әмәлдән торабыз. Тулырак сөйләп китсәгез иде, нинди әйтеп, нинди тәртиптә? Тәртибе булай булачак. Авырлыклары 85 килограммга кадәрле көрәшчеләр аерым көрәшәчәкләр һәм авырлыклары 110 килограммнан артмаган көрәшчеләр үзара көрәшәчәкләр. Шуның өстенә менә хәзерләнәләр әле өстәмә артистларыбыз арасында да көрәш, алардан беренче генә елан бар бугай әле. Ансын мин әйтә алмыйм. Айдар, сез тулырак әйтеп китәрсез дип уйлыйм инде. Беренче көнне безнең көрәшнең алдагы көнендә кичтән үлчәүләр булачак. Чөнки хәзер авырлыкларын 110-нан да артмаган көрәшчеләр арасында беренчесенең авырлыкларын 5-6 кило киметәселәр бар. Сәламәтләренә зыян килмәсен дип кичтән үлчәп куярга безнең исәп бар. Өстисезме, Айдар Рәфәтович? Нәрсә әйтеп китәргә кирәк, безнең асылыбыз шушы
көрәшкә төрле вес үлчәү берәмлекләрендәге кешеләрне кертү, ул көрәш бөтен кешегә дә манзарада көрәшү мөмкинлеге бар дигән сүз. Артистлар булмасын, әле бәлки вакытта шул журналистларны, шул вакытта тамашачыларны да көрәштереп карау, менә һәр җыелыш саен дип әйтик, һәрбер шушы матбугат чарасы саен без сөйлибез. Менә истә калды әле Алмазның да әйткән сүзләре, көрәш ул гади булырга тиеш. Футболны нигә яраталар? Чөнки аны кем тели шул уйный ала, кагыйдәләре гади, тәртипне бозмыйча, шушы капкага тупны кертергә. Ә безнең көрәштә кагыйдәләрне яту, кисәтү дип чисты халыкның да һәм көрәшчеләрнең дә нәфрәтен барлыкка китерәләр һәм көрәшне халык та сими башлый, көрәшчеләр үзләре дә ниндидер бер рухи шимал түгел, ә ниндидер финанс мөмкинлекләрен ныгыта торган бер ярышка әйләндереп калдыралар. Бу менә артист Илфак Хафизовның катнашуы, ул театраль Сабантуйда шулай үлчәү берәмлегендә беренче урын алды. Матур алымнар күрсәтеп көрәште, мин аның көрәшен күрдем. Шуңа күрә, әгәр дә безнең артистларыбыз да шундый матур алымнар күрсәтеп, тамашачыларны сыкландыра икән, һәм манзара бит әле ул спорт бәйрәме генә түгел, спорт һәм музыка бәйрәме. Әгәр дә шушы юнәлешендә без ныгыта алабыз икән инде, димәк инде без үзебезнең ниндидер бер өлешебезне кертә алабыз дигән сүз. Әлегә шул. Яхшы, һәм бу премия чараның программасы хакында тулырак итеп бәлки сөйләп китәр Данияр Рафаилович, сөйләп китерсез. Нинди формалар кулланылачак һәм ни өчен шушындый төсләр сайлап алынды? Манзара җәйге премиясы инде безнең ТАССР елыгына багышланырга тиеш иде узган елны. Чөнки пандемия булганына күрә без аны үткәрә алмадык. Һәм инде бу елгы җәйге манзарада инде безнең вес үтәчәк булачак 85 һәм 110 килограмм. Көрәшчеләрнең списогын әйтеп китәсем килә, ул 85 килограммлык Ринас Галимуллин, Нафис Галиев, Степан Максимов, Ранис Галимуллин, Раиль Сальхуддинов, Фаяз Зарипов, Ринас Садаров, 110 килограммдан безнең Раиль Нургалиев, Муса Галямов, Айнур Сартаев, Ильдар Хамитов, Руслан Газизуллин, Ильсур Сафин, Ишат Идиятов, Булат Мусин, Руслан Рафиков. Но бу список әле окончательный түгел. Көрәшчеләрне әле тәкъдим итәбез, теләгән көрәшчеләрне. Шулай инде без һәр көрәшчегә индивидуальный именной кием тектерәбез. Узган елларны безнең бар яшел төстә, кызыл төстә формалар. Хәзерге көндә инде безнең ул кара төстә, именной үзебезнең бренд белән, манзара бренды белән. Шулай инде безнең кара төс выбран кулланабыз, чөнки мода черный цвет эталон стиля дип әйтәләр. Шуңа күрә аның модасы үтми, кара төстә шулай көрәшчеләр инде менә әзерләнәләр схваткага, они уйламыйлар инди төстә, инди яшелдән чыгам микән, мин кызылда чыгам микән дип, шуңа күрә әзрәк башларын ватмыйча гына әзер булып торалар. Шулай инде безнең җиңүчеләргә медаль булачак, кубок, инде и призлы акчалата приз. Мин истәп китермен, Данияр Рафаиловичка, без менә бу елгы турнирда кубоклар итәргә булдык. Күбесе строй чемпион поясы качан була, качан Билбау була. Билбауны без инде январьда уза торган манзарага калдырабыз, чөнки анда без титул ярышларын түгел, спонсор ярышларын түгел, республикабызның иң көчле батырын билгеләячәкбез. Шуңа күрә ул бер тапкыр булыр дигән теләк һәм бергәйле булсын дип. Ирфан Шатович, сезгә сорау, менә бу сез ничә еллар катнашасыз бу манзарада һәм үзегезнең дә менә бәлки көрәшергә теләк тумадымы шушы вакыт? Исәнмесез, ничә ел дип әле беренче тапкыр гына. Айдарның шушы манзара бәйгесе бар икән беләдерим, күзәтеп барадырым. Нәрсәсе кызык, ул бу ел шалтыратты да. Илфак менә шундыйрак чара көрәшмисеңме ди. Мин озак уйлап тормам, әйтәм, нишләп әле юк. Рәхәт әйбер, рәхәттән бигрәк мин мәктәптә укыганда көрәшкә йөри идем.
теге район күләмендә, шәһәрләргә йөридем. Ул барыбер безнең канда калды. Ләкин аннан соң мин артист булам дидем дә, мин көрәшне бераз туктаттым. Ләкин ул иштә бар. Һәм көрәшләрне күргән сайын, дип, мәсәлән, нинди генә Сабантуй булмасын, мин көрәш каранда. Нәрсә генә, әгәр дә алып барасы булмаса, көрәш карап, җаны татырган идем инде. Айдарны инде мин быел театр Сабантуена мәйтәм, көрәшкә барам, ничегрәк көрәшим икән, син бит беләсең бит нәрсәләр белән, ничегрәк шөгыльләним икән. Илфак, синең монда вакытың калмады, син әйдә үзең белгәнчә әйт, аннан соң ныклап шөгыльләнербез, киңәшләрен биребез диде. Шул Сабантуйга бер 2 атна калган идем икән, мәйтәм, ярар. Көрәштем, күптән көрәшкән, 5 еллап көрәшкән югы театр Сабантуенда. Көрәштем, шундый җиңел генә, рәхәт кенә булды. Теге ул бит көрәшме карап тору бер, келәмгә чыккачтан ул теге сәхнәгә чыккан кебек аяклар калтырый. Монда ялгыш аттым да, мәйтәм, каралы бар икән. Үз-үземә ышаныч арта башлады. Ни дисәк тә, спорт ул бит инде һәр вакыт популяр булырга тиеш. Бер кайчанда спортның әз булганы юк. Миңа калса, менә Манзара спорт бәйгесенең, спорт һәм музыка бәйгенең елга 2 тапкырга әйләнү ул бик әйбәт әйбер. Чөнки көрәшчеләр алар ел дәвамында шөгыльләнәләр, ел дәвамында катнашалар һәм үзләрен теге формада тотсын өчен күбрәк ярыш, күбрәк конкуренция, күбрәк популяризациягә китерри. Һәм шунысы бар, сер итеп кенә әйтсәм ярый микән, Айдар, ул шалтыратканда Илфак, син көрәште, мин риза идем. Һәм тагын бер әйберсе бар. Карар, ул бит безнең гади көрәш кенә түгел, ул бит инде шоу, бер чара булырга тиеш. Әйдә бер нәрсә уйлап карыйк әле диде. Минем инде хыяллар бар иде, бәләкәй чактан ук, теге мәктәптә укыганда кинолар карабыз бит инде, боевиклар карабыз, карателар карабыз. Нишләп әле татар көрәшенең шундый әйберсе юк, тарихы юк дип уйлап куйган, ничек әйтик, бәләкәй генә сценарийлар бар я. Ул шулай дип әйткәч, мәйтәм, Айдар, менә шундый 2-3 ни бар, юнәлеш бар, чөнки ул безнең татар халкында күптән билгеле. Ул бит инде көрәш. Шул ук Идегәй достан алсак та, анда Идегәйләр, яшь егетләр көрәшәләр. Кылыч нәрсә белән сугышмыйлар, көч сынашалар. Менә шушы әйберләрне чамалап, мин инде аңа берничә вариант әйттем. Ул әйтә, әйдәгез, шуларны чагыштырып бер тарихка күз салыйк әле, чөнки көрәш ул кичә бүген барлыкка килгән әйбер түгел. Һәм ул безнең татар халкыбызның, татар башкорт көрәше дип атыйбыз инде безне. Менә шушы җирлекнең аерым бер үзенчәлеге һәм аерым бер символы. Ул аны тагын да күтәреп чыгу миңа калса бик әйбәт булыр. Мин шул идеялар белән жана башладым, шуны оештырасы килә. Әгәр дә инде кешеләр карале. Менә әйтәләр бит, теге боксларга җыялар бит, Америкадан да Лас-Вегас укулар нәрсәләр. Ул спорт ягыннан бик көчле икән. Ул көрәшә башлый икән моңа карап. Шул хәзерге заманда Instagram дөньясы һәм яшерен батырын түгел, бик әйбәт булыр артистлар күбрәк керсә, чөнки соңгы арада бөтенебез дә беләбез, иң халык күзәткән кешеләр ул артистлар. Әгәр дә алар аша популяризация була икән көрәшкә, миңа калса бу бик уңай әйбер. Рәхмәт. Сезнең сорауларыгызга күчик. Әйе. Артистлар дигәннән театр артистларын җәлеп итәргә уйлыймсызмы соң? Театр икенче сорауым бар. Сез бит инде театрдан килгән көрәшкә тагын бүтән актерларны да җәлеп итмисезме? Моңа аннары икенче сорау, хатын-кызларны да кертмисезме көрәшкә? Хатын-кызлар турында син җавап бирин, Айдар. Рәхмәт, бик зур сорауыгыз өчен. Нәрсә дип әйтәм, театр артистлары буенча менә безнең театраль Сабантуй, без анда кирип кысыласы килмәй. Безнең аерым менә анда җиңү яулаган, әйтик, безнең Сабантуйларында җиңү яулаган егетләрне, көрәшчеләрне без шулай ук Манзара мәйданына җыябыз. Бу юлы инде менә беренче адымнар, сез әйткән сорау буенча, нәкъ менә театр артисты, тинчурный артистын чакырып карадык. Киләчәктә башка артистларны да чакырабыз. Бу әле теге беренче адымнар, халык ничек кабул итә, аңа да игътибар итәргә кирәк. Ләкин артист халкын аның һәр вакытта да көрәш халкы булмасын, тамашачылар булмасын, һәр вакытта яраттылар. Без сез әйткән теләкләрне исәптә тотырбыз. Бу юнәлештә тагын да алай берсе әйбәтрәк, менә Илфак бит шул Казанда кайный театр артистлары җәлеп итү максаты булыр, куелды. Рәхмәт. Кызлар турында башка төрләр буенча бәлки чакырыбыз кызларны киләчәктә зурайып киткәч дип әйтик инде. Сумо булмаса, менә сумо буенча безнең Фарид Сауддин Шәйхутдинов, без инде беренче адымнарын ясадык. Сумо буенча Манзара 2019-да. Хәзер инде менә Европа чемпионнарына хәтле барып җитте. Фарид Сауддинович аның президенты Татарстан Республикасының. Шуңа күрә быел без уйлаган кертергә шулай сумо буенча көрәшләрне, хатын-кыз ярышларын, без аны алга таба калдырырбыз дип
уйладык. Фәрит Сәгъдинович та ул теге аннан-моннан гына эшкә китеп торган кеше түгел. Шуңа күрә төпләп эшләсәк, аерым эшләр без хатын-кызлар буенча. Көрәштә хатын-кызлар белән шугаласы килмидер сиңа әйткәндә. Бик авыр спорт төре, ләкин тамашачы теге матур, мөлаим затлар буларак без көрәш дөньясына хатын-кызларның гүзәллеген, элек тә бит сугышлар башлана торган булган, көрәшләр башлана торган булган, хатын-кызлар, бөтен сугышларның башлыгы хатын-кыз булган. Шуңа күрә хатын-кызлар матур гына безнең тумбочкада торсыннар, антресольдә. Көрәшкә без аларны әлегә кертмәбез, саклыйк. Ишок, әйе, нәрсәдер әйтергә теләгән. Ушылып калгандыр теге. Нидән генә театр артистлары дигәннән Айдар белән әйткәндә, теге көндәш эзлибез бит инде, барыбер. Теге мин үзем көрәшүне яратам, ләкин мин анда барыбер ул сез санап киткән профессионал көрәшчеләр белән көрәшер дәрәҗәдә түгел. Шуңа күрә инде без әлбәттә теге артистлар дөньясыннан театр артистларыннан да сораштырганым, чөнки театраль сабантыйда күрештек, кем ничек. Әлбәттә теге хәзер бит репетиция чорлары җайлашабыз инде. Бәлкем булыр чынлапта. Әйе, бер. Хәерле көн, мәгърифәтән таңсалу. Айдар, сез чараны спорт һәм музыка бәйрәме дидегез. Бәйрәм бүләксез булмый. Нинди бүләкләр каралган? Катнашучыларга призлар булачакмы? Әлбәттә, безнең бүләкләр инде спонсорлар исәбенә Таңсу таныштырып ул шулай Манзара музыкаль премиясының җиңүчесе, ул анда катнашып, клиплар төшеп, без аны иң беренче Манзарада катнашкан кеше 2015 елда филармонияда, әле бүгенге дә хәтерлим, бик матур клиплары, бик матур җырлары белән чыгыш ясады. Шулай ук сәнгатьнең үсешенә үзенең өлешен кертте. Сорау булганда булай дип җавап бирәм инде. Артистларны без менә хәзер төрле вариантта чакырга тырышабыз. Элек безнең клиплар, җырчылар булса, көрәшчеләр кирип китте. Без менә бераз бу үзебезнең теге хәлсез ягыбыз дип әйтик, артистларны да күбрәк җәлеп итәргә кирәк. Көрәш безнең бит Манзара спорт һәм музыка премиясе дип атала. Һәм ул әлегә никтер безнең гел спорт бәйрәменә генә әйләнә башлады. Бу сорауга мин шулай игътибар итермен дип уйлыйм. Алла бирсә, бүләкләр без теге акча бүләге белән генә аларны кызыктырасы килмәйдер сиңа әйткәндә. Акча бүләге була без аның цифрларын әйтмәйбез. Көрәшчеләргә 100дән дә кимне куйганыбыз юк. Беренче урын алучыларга монда да шулай кайберләр спонсорларныкы, менә спонсорлар куя, артистларга шулай ук менә яңа спонсорлар үзенең өлешен кертә, ләкин ул хәтле үк зур суммада түгел. Әйтик, безнең республика ярышлары 40-шар, 30-шар кеше көрәшәләр. Бүләк фонды анда 30дан 50дән артканы юк. Безнең 6-7 көрәшче көрәшә һәм 100 мең аларга шул ук ярышта бу, ләкин монда инде иң көчлеләре Манзарада теге бөтен районнан җыеп, себереп, әйдә бүген көрәшәсең җегет дип алып килгән машинага тиеп егетләр түгел. Монда иң асыллары, иң көчлеләре. Һәм инде бүләкләр безнең бөтен дөньябыз никтер шушы акча мәсьәләсенә килеп кайта бит инде. Акча артыннан чапканда бер кайчанда акчаның булганы юк. Шуңа күрә иң беренче идея артыннан чабырга кирәк. Егетләргә дә без, көрәшчеләргә дә шушы нигезне һәм перспективный планнарны кертә алсак башларына, ул вакытта инде ул үзенә үзе килә. Шуңа күрә бүләкләр жәл түгел, көрәшсеннәр. Менә шушы инде 100дән дә безнең менә төп 100 көрәшчеләргә ким түгел бүләкләр. Рәхмәт. Фәрит, биргән чиратта. Хәерле көн, минем берничә соравым бар. Беренчесе, Данияр, сезгә безнең ничек әйтергә, тамашачы, спортны яратучы кеше Африка футболчыларына кул чабырга да акча жәлләми, Канада хоккейчылары бар өчен алка кулса, шулай ук хоккейга йөрү акча түләбә, ни өчендер менә шушы үзебезнең милли көрәшебезгә акча түләп керүчеләр аз бу. Алдагы манзараларны да шулай күрсәтте. Халыкны тәрбияләү максатыннан билетларның сатылу ягыннан ниндидә булса үзгәреш көтеләме? Һәм шушы ук юнәлештә бәлки безгә ниндидер бер шоу кузгату өчен ставкалар куюны кирәк дип тапмыйсызмы көрәшкә? Монысы булды беренче соравым. Икенче соравым Айдар дустыңа. Инде үзара сөйләшкәндә бар, татар көрәше шушы Манзара премиясе барлыкка килгәнче 90-нчы елларда тукталып калды. Бу минем шәхси фикерем. Ниндидер бер заманга яру югы һәм Манзара моны күпмедер дәрәҗәдә үзгәртә алды. Замана сулышы кертте. Шушы юнәлештә сезнең
шушы эшегезне федерация, Татар көрәш федерациясы бәяли алдымы? Һичюгы аяк чал теләктәшлек күрсәтмәсә дә аяк чалмыймы? Бу булды сезгә сорау. Рәхмәт. Рахмат сұрау үшін. Билетлар бойынша инде біз тырышабыз сатарға, инде көбісі прессы арқылы сатыладыр. Инде біздің шулай көп кіші инде біздің иногородний шуан көрі кышкыны бик көп кіші келе алмады. Буран болған көрі юллар нашар. Ойлап тұрабыз, жайкіні билетлар сатылыр. Зрительдер көбірек болар дейді. Әрбір районға отдельно WhatsApp-тан шул информация жіберге есеп инде. Билетлар шулай сатабыз. Бик ауыр сұрау, действительно деп айтайын, гел рус сүзләре кире хаман миңа. Билетлар белән эшләү бик ауыр. Ул билетларның берлеше безнең чыгымнарны капларга да дигән идея булырга тиеш. Ләкин әлеге вакытта безнең борын-борыннан килгән традиция буенча халык һаман да Сабан туйдагы кебек ишек тибеп кенә шакымыйча да кирергә ниятли. Ничек әйтәләр әле, аның хезмәтнең бәясен, безнең хезмәтнең, көрәшләрнең дә бәясен алар ничектер бик түбән бәялиләр. Карарга риза, көрәшнең үсеше өчен ниндидер өлеш кертергә дигәндә кызганычка каршы Фарит Мансур сез әйткәнчә авыррак. Билетлар сату җиңел эш түгел, теге ул ниндидер коммерциягә кырылган әйбер түгел. Шулык билетлар сатып, без көрәшләргә акча булдырыр идек. Шулык финанс мөмкинлекләрен. Әлбәттә, теге интернет диван специалистлары бар бит, безнең алар яраталар. Теге эшләргә кирәк, моны эшләргә кирәк. Әйдә егет булыш дигәчтен, алар берсе дә калмый, хәтта зур-зур абыйлар да ана бер-берсен сүгергә алар. Теге-теген эшләмәгән, моны эшләмәгән дип сүгергә яраталар. Әйдә булыш үзеңнән башла дигәндә, алар берсе дә калмый. Фарит, икенче соравың буенча мондайрак җавап. Без инде килештек, федерациялар белән бәйләнәм эшмәскә, алар инде үзләренең юнәлешләрен алып баралар. Без булай элемтәдә торабыз һәр вакытта да. Ләкин манзара ул безнең олимпиадага керәсе без килми. Безнең максатыбыз олимпиадага кирип, анда ниндидер уйдырма, ниндидер чемпионнар булдыру, ниндидер 2-3 килгән көрәшчене атып дөнья чемпионнары булырга да теләгебез юк. Безнең максат шушы үзебезнең Казанда, аннан соң инде төп башка регионнарда, башка халык вәкилләре белән әле менә мин чуашларга да шалтыраттым. Әйтәм, сезнең милли традицияларыгыз, милли көрәшләрегез юкмы? Бездә бар ниндидер көрәш, бәлки ул юнәлештә дә без эш алып барырбыз. Без теге интернационал халык, шуңа күрә көрәшне ниндидер татар көрәше, башкорт көрәше яисә ниндидер милләт көрәше дип бүләсебез килми. Федерацияларның ничек әйтим, файдасы булмаса да зыяны булмасын. Шул. Демеш. Ставканы китәсеп килә. Мин шушы Татарстан көрәш федерациясының агзасы буларак әйтеп китәсем килә. Менә Фарит бик дөрес юнәлеш әйттегез. Теге сугыш дигән нәрсә юк бездә бер качан да булмаячак дип уйлыйм. Әмма ләкин менә үстерергә кирәктер дип әйтеп сезнең фикерне. Чөнки Айдарның эшләгән шушы манзара премиясе, спорт музыкаль премиясенә багышланган ярышларыбыз чынлап та ул безнең көрәшебезнең, татарча көрәшебезнең үстерүгә зур өлешен кертә дип уйлыйм. Менә минем бер генә фикерем, Марат Гутович, үзегез беләсез, безнең татарча көрәш федерациясының җитәкчесе Татарстанда, ул шулай ук Җәүдәт Миннәхмитов та каршы килмәс иде. Иң беренче Айдарның шушы федерация агзаларының бер агзасы итеп беренчедән кертергә кирәк. Һәм шулай ук Татарстан спорт министрлыгында календарьга кертергә кирәк бу манзараны дип уйлыйм. Чөнки берлектә эшләгән вакытта бу манзара бәйгесе тагын да алгарак үсәр иде, берлектә тагын да моторрак барып чыгар иде дип мин өметләнеп калам. Рәхмәт. Аттысам. Менә бик матур сөйләшү башланып китте. Шуннан да бу инде теге манзара кысалары белән шикләнеп калмый. Федерациягә килеп керәбез аны ни белән.
Менә бу беренче артистлар дигәндән без күз алдына китерәбез бит инде артистлар Сабантуенда театр артистлары Сабантуе була бит инде аларның. Анда да әйбәт көрәшчеләр бар. Ләкин бит әле менә безнең җырчылар бар, алып баручылар бар дигәндәй, менә мин беләм теге кем әле ул? Ну, юк, Вилне беләбез инде, Вил Усманов бар менә җырчы. Ул инде әле хәзердә формада дип уйлыйм, мин аны кертеп чыгарсаң берәрсе белән бер еллана Хәлил белән Марселне дә чыгарганнар, шулай бит Фәрит белән инде. Аннан соң Данир бар бит әле безнең. Ул яшьләр арасында Татарстан чемпионы, Татарстан яшьләре призына. Данир Сабиров бар. Муса дигән малай бар. Истә тотып, әгәрдә чыксалар әле теге формада дигән сыман, алар әле теге 50-га кадәр алары. Шуның өчен аннан соң икенче яктан менә бу мин уйлаганым Айдар нигә безнең 30 августта теге республика көнендә буладыр абсолют беренчелекне билгеләү. Ул инде алдарак та булды, Фәрит хәдәрсен син. Чөнки мин инде һаман язып та киләм, әйтеп та киләм. Әгәр дә абсолют батырны без билгеләмибез икән, менә бу безнең Манзара музыка премиясе ул күпмедер дәрәҗәдә шуны билгели, кыш көне билгели ул. Менә шушыны җәй көне китереп кертсәк, менә бу абсолют батырны кеше белергә тиеш, чөнки абсолют батыр үткәрелергә тиеш ул. Ул тиз генә югалып калды. Әле мин хәтерлим, менә Фәрит тә хәтерлидер, стадионда 20-25 мең кеше җыеп анда абсолют батырны билгеләре. Тиз генә югалды, аны әйбәт әйберне бетерү җиңел бит. Менә бу ниндә ничектер, менә бу ниндә дөресен әйтергә кирәк, халык менә көрәш тирәсендә буталып йөргән кешеләр уйлый инде менә 30-ында 29 була бит, 29-ында булгач бу күпмедер дәрәҗәдә абсолют батыр. Ул шуның нин алыр да инде алга таба, бәлки, ансы теге сезнең эш, сез бит хуҗа, сез дигән сез бит хуҗа, акча табасыз, шуның өчен менә шул юнәлештә дип әйтәм мин. Теге абсолют батыр билгеләү юнәлешендә халык шуннан да менә киләчәк дип уйлыйм мин. Кышка караганда күбрәк килер дип уйлыйм. Чөнки монда беренчедән бу нидә? Теге дворец единоборствода була бит инде. Көрәш сарайында, икенчедән ул теге безнең халык әле һаман да битараф түгел, көрәшкә дә, Сабантуена да үзенең милли төрләренә дип әйтик инде. Менә шул юнәлештән мин теге тәкъдимнәрне генә әйтмәкче булам. Менә бу калган инде аның фантазия тегене сезнең нигә карый, финанс мөмкинлекләренә карый. Менә бу нигә дальнейшем дип уйлыйм, менә бу баш батырны билгеләү, җәйгесендә баш батырны билгеләү төп әйбер булса, бу действительно менә бик зур эш булачак, Айдар. Рахмат, Атлас Хамидуллович. Киләчәктә Алла бирсә, шул менә сезнең идеяларыгызны исәптә тотып, шушы бәлки чыннан да кышкы вариантын аның җәйгә күчереп, анда инде титул ярышлары оештырып, бәлки шулай әйтербез, чыннан да бу безнең үзебезнең дә күптән инде хыял, сез әле менә тагын аны искә төшереп киттегез, шул Вил Усмановларны, Данир Сабировларны көрәштереп карау. Бәлки әле үзегездә, сез дә бик үзегез матур көрәшә торган көрәшче, Атлас абыйның мин көрәшкәннән шулай күргәнем бар, ветераннар арасында да кертеп җибәрергә булар. Рәхмәт киңәшләрне әйткән өчен. Атлас абый, без инде читтә җырмыйбыз һәр сының шулай киңәшләрегезне тыңлап эшлибез. Әле инде Рәмис белән дә сөйләшеп тордык. Көрәшчеләрнең үзләреннән дә активлык кирәк. Менә без голосование оештырабыз интернетта дип әйтә Рәмис. Анда сайлаучылар аларны 2-3 кенә кеше. Димәк, алар шул хәтле популярмы, әллә инде аларга кирәк түгелме? Менә шуңа алар уйласыннар. Миндә теге үзенең киңәшләремне, теләкләремне әйтәм. Әгәр дә аларга кирәкме икән, тамашачыга көрәш шулай ук һәм башка кешеләргә кирәкмәячәк. Бары тик үзебездән башласак кына. Рәхмәт, Атлас Хамидович. Монда спорт турында күп сөйләнелә. Спорт һәм музыка премиясе дип атала бит. Һәм без беләбез, Акбарс көрәш сарае ул инде Мәккәсе дип әйтергә буладыр хәзер көрәшнең, шул ук универсиада белән бәйле. Ләкин шул ук вакытта бик зур тәнкыйть бар иде тавыш ягыннан. Монда бит безнең җырчылар да килә. Менә бу мәсьәлә ничектер хәл ителә башладымы? Чиста тавыш, нәкъ менә җырчыларга бирерлек мәйдан булып торамы бүген Акбарс көрәш сарае Фәрит Сәгъдович? Белесезме, бу спорт сарае, Акбарс көрәш сарае төзелгән безнең спортка дип, теге чынлап та сезнең әйтүегезне мин дөрес дип кабул итәбез. Чөнки чынлап та теге җырлаган вакытта җырлаган тавышны китереп бетерә алмый хәзергә.
аның өстендә эшләргә кирәктер дип уйлыйм, бергәләп. Җырчыларның үзләренә тәкъдим ясаргадыр Айдар. Чыннан да, әгәр дә алар шулай ук сыйфатлы менә теге тавыш, аның аңлыйбыз инде без, анда алар өчен генә ниндидер махсус аппаратура куелмаячактыр ул. Һәм монда әгәр дә без инде шул ук һаман сыйфат турында сөйлибез бит инде, югары дәрәҗәгә күтәрергә дип, бәлки ничектер җырчыларның үзләрендә бу эшкә алыргадыр. Һәрберсенең анда, мәсәлән, шул ук тавыш компанияләре бар. Аңлашыла монда әлбәттә барысы да акчага барып таша, ләкин җырчылар үзләре дә кызыксынамы моның белән, һәм аларның андый кызыксынулары бармы? Менә бу нәкъ менә көрәшне генә түгел, тавыш ягыннан һәм җырчыларның үзләренең теге яңгырашы ягыннан да сыйфатны үстерү буенча. Алмас Атласович бик дөрес сорау. Нәрсә дип әйтергә, мин үзем бик күп еллар буе шушы төрле сәхнәдә эшләдем. Нинди генә сәхнәдә эшләмәдем, нәкъ менә видеога төшерү, яисә теге фото, видео һәм анда үзем чыгыш ясау буенча. Миңа калса бүгенге көндә безнең артистларыбыз алар барыбер профессионал. Алар үзләренең тавышларын миллиметрларына хәтле микрофоннарын килеп чыгалар. Күп инде ул җавап бирүчеләр дә тавыш начар, чөнки без җырлый белмибез дип әйтергә дә була. Менә башка артистлар әйтик, алар чыгып, аларның сораулары юк. Моның залы туры килмәй, тегесе килмәй, вокально да җырларга мөмкин дигәндәй, профессиональ артистларның андый тавыш начар ни дип аңа сылтап җиргәннәрен мин ишеткәнем юк. Менә Филус Кахиров шулай Манзара премиясында чыгыш ясый. Нинди генә сәхнәгә бармасын, микрофонсыз да җырлап күрсәтә. Шуңа күрә теге бәлки ниндидер дөрестән дә теге тулысынча ул бит спорт кылмасы булгачтан музыкага җайлашмаган булырга мөмкин. Ләкин настройкаларны минем күргәнем бар. Өстәмә колонкалар куелган инде. Зур ангарларда, шулай ук менә безнең ифтарлар узды. Анда егетләр һәрбер точкасын җырып, алар килеп чыктылар. Ишетүне, яхшы ишетүне ясарга була, профессионаллар кирәк, профессионаллар. Сораулар бармы? Әйе. Бу сорау Айдарга булыр инде. Син узганда үзең көрәшкән идең. Быел сында көрәшәсеңме, юкмы? Кәши сабагына киеп киргә йөрисеңме, уйлыйсыңмы? Расим Зуфарович, рәхмәт. Быел мин әзрәк узган елны мин Илшатны хитрыш белән аны эләктердем. Нәкъ менә үзенең ул артык үзенә ышанып җибәрде. Мин аңа бер генә алым әзерләдем. Аның уң ягына әйләнеп китеп, ул җигереп киткән хутка әйләндерергә. Хәзер Илшат акыллы, ул андый әйбергә эләкмәс. Миңа хәзер бүген чыгып көрәшәбез дип кенә әйтеп булмый. Шуңа күрә көрәшәм гыйнвар аенда, ләкин хәзергә мин әзер түгел. Хәзер ул мине җиңәчәк. Әйе. Кубокны жирәбә белән бирмисездер бит? Шәп сорау. Юк, кубокны жирәбә белән бирмибез. Бездә бит хәзер жирәбә белән машинада атып була. Без аны оештырып карадык тамашачылар арасында, ләкин тамашачыларны машина уйнатып чакыра алмадык. Иң мөһиме көрәшнең начинкасы кирәк. Кубокны көрәшеп алсыннар. Мощный юмор. Сораулар бармы? Бер әйбер сораш килгән иде менә спорт музыкаль премиясе булгач, бәлки сез ничектер җырчыларга шундый идея бирәсез, әйтик, көрәш турында җыр башкарсыннар. Шундый ничек карыйсыз шундый идеяга? Мәсәлән, бездә бит инде төрле темага җырлыйлар җырчылар, безнең бит әле милли көрәш турында шундый җырыбыз юк. Кем җырлый? Вилус Манов җырлый. Ну, яңа җыры тәкъдә алайса. Мәсәлән, мин аны белмим булып чыкты, ул Вилус Мановтан җыры. Ничек карыйсыз? Без арада гел конкурсларда теге эше генә барсын яның. Без җыенда табырга тырышырбыз. Ансы әлбәттә. Менә әле Данир Сабировның да көрәшләр турында бик мощный дип әйтгәндә, хәзер модада бит ул сүз, шәп җыры бар. Ильяс Халиковның, шулай ук Манзара премиясе катнашучының җырлары бар. Бу юнәшне ныгытырга кирәктер дип уйлыйм мин, ләкин әлегә теге мин үзем шәхсән җырчыларга көрәш турында языгыз дип, ниндидер җыр заказы бирергә әлегә
әзер түгел. Мин Идеясы. идеясы шәп инде, әлбәттә. Һәм шушы сорауны дәвам итеп, Ирфак, сез режиссер түгел инде, шулай да ничек уйлыйсыз? Әйтик, менә татар сәхнәсендә көрәш турында мөмкин эшме ул? Берәр спектакль кую, мәсәлән, популярлаштыру максатына. Сез ничек карыйсыз шундый фикергә? Беләсезме, миңа калса, ниндидер әйбергә багышлап махсус җыр язу ул миңа калса дөрес түгел. Әгәр дә ул мәсәлән кешенең күңелендә туа икән, әгәр дә шул көрәш нык популярлашып, шул ук Данияр язган икән, Вилау язган икән, аларның бөтен күңелендә. Шулай ук мәсәлән, элек кемдер көрәшче булыпмы яисә ничектер үзенең әйтәсе килү сүзен җырга салып, аны матур итеп башкара һәм ул халык алдында дан казана икән, мин аның өчен шат кына. Ә махсус, әлбәттә махсус яздырып була, гимннарда яздырып була, бөтен әйбергә яздырып була, акча түләсәң хәзерләнә эшләп була. Ләкин аны халыкка мәҗбүри менә бу сиңа ошаячак, менә ошасын әле дип әйтеп мөмкин түгел. Шуңа күрә миңа калса, ул көрәш әгәр дә инде чынлап та нык популярлашып китсә, ул китәр иде дип ышанам, чөнки моңа кадәр дип әйтәм, шул үзегез әйттегез, 90-нчы елларда бер туктаган иде, ул нирәк иде. Хәзер популярлашып килә, күтәрелә икән, аңа карап кешеләр йөреп, әйдәле дип, менә Акбар чемпион дип җырлар яздылар бит. Аны махсус яздырганнар дип уйламыйм мин. Акча түләделәрме икән аның өчен? Белмим. Әгәр дә шулай итеп теге Рубинның җанатарлары җырлар чыгарып йөри икән, шулай көрәшкә карата да җырлар чыгаралар икән, менә ул вакытта ул чын җырлачак. Ә булай түләп җитәр инде. Бәлким кирәкмидер ул түләп нәрсәдер махсус яздыру. Әлбәттә теге гимны булырга тиеш, гимны бар Манзараның, сүздә юк. Ә теге махсус әйдәгез әле шулай тигәле дип бигүк дөрес, бу минем шәхсән фикер. Ләкин мин ялышырга мөмкинмен, чөнки икенче медальнең икенче ягы да бар бит. Безнең инде бу Манзара, ул бар тик көрәш кенә түгел. Шуңа күрә язсыннар. Популярлашса, мин шат. Җырда түгел хикмәт халыкта, халыкның аңында. Ә көрәш ул беренче чиратта ул татар халкы. Бу очракта бер генә әйтеп китмәкче булам. Беренчедән аз гына ялгышасың, мин хәзер бер 10 җыр саный алам. Көрәш турында да, Сабантуй турында да баралар. Менә Вилнеке гимн кебек йөргән, может, Вил җырлый бит, Фәрит, беләсең инде теге көрәш турында үзе язган җыр. Аның сүзләре кемнеке икәнен белмим мин. Ну, икенче әйбер бар менә. Мин әйтеп китмәкче булам. Менә Сабантуйлар була, анда алып баручы ролен, көрәшне алып баручы ролен башкарырга туры килә инде. Мәскәү Сабантуенда 7 тапкыр алып бардым мин. Менә монда да Фәрит тә белә инде. Совет районында соңгы елларда, аннары теге Либяжида да. Монда шул хәтләшү килә артистларга. Алар белән сөйләшеп тә караган бар. Әйме, нидә? Көрәш алып барганда артистлар чыгаларда җырлыйлар. Быел теге Уразова, әле ул теге живой җырласа ярар. Фонограммага җырлый бит. Аңардан түгел. Алар белән сөйләшеп, менә Либяжида узган ел 3 елдан әйтәсең, давай менә булай әйтәбез. 2 җыр җырлыйсың, без аннары көрәшчеләрне әйтәбез. Чөнки көрәшчеләр белән таныштырырга кирәк. Мәскәүдә бер генә мисал китерәм. Мәскәүдә алып барам бер елны. Анда Мәскәүдә 3 җирдә җырлыйлар. Татарстан артистлары, Башкортстан артистлары и Мәскәүнең үзенең артистлары. И көрәш бара бер җирдә инде. Шуннан мондый хәл булды. Берсендә бер Башкортстан артистлары, Мәскәү артистлары безнекеләр түгел, безнең көрәш кырыена келәм янына китереп куйганнар, нине? Микрофоннар, ну, сәхнә инде. Шуннан малай көрәш башланды. Әйтеп карадым тегеләргә, әйтәм, алыгыз, сезне барып алдырачаклар хәзер. Юк, инде без ничек алдыралар. Шуннан тегендә мишәрләр бит, анда Сергач мишәрләр Мәскәүдә килделәр дә, абзый, алыгыз нигезендә. Чөнки алар шундый халык, менә 2 көрәшче чыга бит. Әгәр дә кемнәр икәнен әйтмәсәң, анда Үзбәкстаннан да килә, Татарстаннан да, Башкортстаннан. Сразу кем бу? Нигә әйтмисең безгә? Татарча да, русча да алып барырга туры килә. Тегендә бардылар да, абзыйлар, татар абзыйлары төбәтәк кигәннәр, зритель. Алар анда шундый зритель. Бездәгедән 10 тапкыр бигрәк дип әйтмим. Ну, нирәк анда культуралы. Алыгыз нине диделәр, сәхнәне.
алып кетегіз, бір 500 метр қалып қойдылар сахнаны. Мына бізде шундай культура жетмей, мен ана тіге жыршы нашар, бұсы жыршы деп айтмаймын. Халық битанда, халықтың көбісі келе күраш қара күрашаны. Мен ойлы жырын да тыңласындар. Мына мұнда да шундай бірні бұтамасқа керек. Күраш біле жырны. Мұнда бұтамасқа бірген бір бұсы жырласын, анда биталы тіге абсолют батырған еткенде Фәрит, сен бірасың енді, анда уақыт қала, шықсын финалға, шықсын салауат жырласын, тігісі жырласын. Екей бірін бұтар қайрамын. Мына біздің Сабантойда бұт қоя сала. Солай бет. Мына шол ғана анда. Рахмат. Фадылса, сіздің әйтер фикір бар ма? Әйе, мына нәрсеге айтмақшы едім, мына бүгін біздің келіп отырды ошылай Марат деген достыбыз, ол өзі заманда күрәшіп жүрген бүгін күнде мына күрәшні блогер рәвешендә алып бара, күрәшне үстерә. Бу мисал нәрсәгә көрәшчеләр үзләре менә шундый җирсәләр, аларны без хөрмәт итәргә, аларны көрәш тирәсеннән читкә җибәрмәскә кирәк. Без әз генә кеше эш күрсәтә башлыймы? Юк, егет, син дөрес эшләмисең, әйдә, до свидания. Менә шундый егетләр, шулай Нәфис, Фәнис Нәбиуллин, менә Алмаз, Фәрид, без Алла бирсә, аларны шулай алтын медальләр белән бүләкләп узабыз, чөнки аларның чыннан да көрәшнең үсешенә, манзара үсешенә керткән эшләре бик зур. Алла бирсә инде без шулай итеп халыкны күп итеп җыеп, журналистларыбызны хөрмәтләп, тамашачыларыбызны хөрмәтләп эш алып барасак, бу инде без хыялга ирештек дигән сүз. Менә Хәлил Хәмитовның сүзен искә төшерәм. Ул әйтә, берәр кайчан ди цирк буенда берәр артык билет калмады микән дип берәр тамашачыны күрәс килә дип. Без ул вакытка ирешербез, ләкин 10 еллар буе үсеш bir Фәрит әйтмешле bir уровеньда торган көрәшне яңадан әйдә дип атлар җигеп алып китү, тутыккан арбаны селкетү авыррак. Шулай да без бергәләп сезнең ярдәм белән Алла бирсә, моңа ирешербез. Рәхмәт барыгызга да. Рахмат. Журналистларны көрәштерәсе килмәсен блогерларны? Безнең анда идея бар иде. Менә Алмаз белән Фәритне, Салиховны көрәштереп карарга. Менә безнең бу яңа бер направление. Теге уеннан уймак чыга диләр, шуңа күрә кем белә, бәлки Алмаз үзе дә шәһәр беренчекләрен яшь чагында көрәшеп җиргән кеше. Марат инде әле дә Сабантуйларда көрәшеп җиңү яулый. Фәрит шулай ук җиңү яулады. Шуңа күрә бу бик әйбәт идея. Әйтәм бит, халыкка профессиональ спортчыларга гына түгел, теге бер беләген, икенче беләген үп йөри, мактанып йөри торган. Гади халыкта көрәшсен. Шул өлешне без юкка чыгардык, югалттык без ул өлешне. Халык белән халыкны көрәш итүдән туктадык, аны тамашачы гына итеп әйләндереп калдырдык. Минем бер генә әйтәсе килә, менә бу теге артистлар, тамашачылар, блогерлар дигәннән шул Сабантуйга әйләнеп кайтасы килә. Ни өчендер без бәләкәй чакта, ни өчендер билгеле инде ул бәләкәй чакта теге мәктәпләрдә шөгыльләнәдек, көрәшкә нык чыгадык, авылларда күп. Менә мин быел үзебезнең авылга кайтым, Сабантуй алып барырга. Сабантуй дигәч искәртте инде. Һәрбер, мәсәлән, 70-кә кадәр 3 кеше. Элек безнең авылдагына 70-кә кадәр 10-15 кеше була торган. Хәзер шул вакытта мәктәптә укыганда дусларга әйтәм, син бит көрәшәдең, әйдә чыгабыз көрәшергә. Юк, көрәшмим. Бір жерімні ауырттырамын. Нәрсе, ауырттыру деп енді ол ауыртулар теге Құдай қолында, нешекте болар. Әрекем сен бетінде ауырттырам деп шықмайсың. Сен бетінде өзіңнің күшіңні сұна, ол бет физиктен шынығу, ол бетінде рухи яқтан да күшіне арттыра, ақыл яғынан да спорт бір қошандан нашар кетірген еу. Ләкин Сабантуйларда теге абсолют батырға ілік бар еді. Мәне сізден шектір біздің ұяқларда абсолют батырны өзі біздің ауылдан ғана, тәкен өзі біздің ауылдан ғана береді. Ләкин бұйыл күреште өзі біздің ауылдан шыққан кіші болмады, ұлы кіші. Бұл меңа қалса күрешінің біраз ғана артқа шегіну. Әгәр дә инде менә шулай блогерларда туктагыз әле карамында шәп көрәше бара дип күп кенә Сабантуйларда кайбер алып баручыларга язылган бит инде Инстаграмда күрәбез, туктап алар көрәшне күрсәтәләр һәм каралы кызык икән бит. Каралы дип аны теге кызык икән. Без бит бара алмыйбыз бөтен авылга, бөтен җирләргә Сабантуйлар. Ләкин Инстаграм аша, YouTube аша караганда бигрәк тә ул безнең көрәш федерациясында аккаунты бар, анда бик нык яктыртылып барыла бит. Манзараныкында да менә аларны карау барбер ни күңелгә ничектер рәхәт. Шуңа күрә кемнең теле, әлбәттә теге профессионалларны аерга кирәктер. Һәм инде теге
сәнгать жерінде ол үзешчән диләр инде, көрәштән ничегрәк булатыр. Любительләрне аерсалар, миңа калса Манзара премиясының киләчәге зур булачак. Рәхмәт, сораулар бар? Әйтәсе теләкләрегез бармы, калмадымы? Фәрит Сәгъдинович кына төп баш судья буларак әйтеп узсын, инде шартлар куелачак көрәшчеләргә, ул анда кайнаган кеше, ул иң гадел судьяларның берсе, шуңа күрә без аңа ул эшне тулысынча ышанып тапшырабыз, ул үзе әйтер. Көрәшне шулай ук Татарстан беренчекләре үткән кебек бер көләмдә үткәрәчәкбез. Ул югарылыгы 80 сантиметрга күтәрелгән подиум өстендә булачак. 14-кә 14. Барлык халыкка өстә утырганнарга, аста утырганнарга да яхшы күренәчәк. Тагын нәрсә, яңалыклардан кагыйдәләрне әйтеп киткәнчә инде үзгәртмибез. 2 минут бәйләмичә көрәшеп, 2 минут сөлгеләрне билгә бәйләп, һәм соңгы 30 секундын чиста вакыт белән көрәшне үткәрәчәкбез. Соңыннан әйтеп китәсе килә инде, Айдар кебек кешеләргә бүгенге көндә шәхсән Айдар Рәфәтов сиңа зур рәхмәт. Шушы безнең яраткан көрәшебезне үстерүдә, шушындый авыр заманда, пандемия заманнарында көрәшнең артка җибәрмәскә бер өлеше булып тора. Бу Манзара бәйгесе киләчәктә дә сиңа саулык, сәламәтлек, тагын да зуррак идеяларың белән чыгып, көрәшкә хезмәт итүеңне көтеп калабыз. Сиңа рәхмәт зур. Рәхмәт, бик зур. Рамис Рәхсәт, сән бер генә сүз өстәп алайым. Хөрмәтле тамашачылар, дип әйтик инде, гел тамашачылар диясе килә, ничектер бу якта утыргач. Дуслар, коллегалар, рәхмәт шулай дип көрәшне куәтләп, алып барганыгыз өчен, менә монда төшеп, безгә поддержка биргәнегез өчен, шулай ук минем рәхмәт әйтәсе килә безнең егетләргә шурыннар булдырган кешеләр белән дә. Без менә телевизордан, экраннан күрсәткән вакытта барыбызда геройлар, ә бит әле аның кара эшне эшләүчеләр дә бик күп. Әйтик, бүгенге көндә шулай ук менә безнең Манзараны күтәреп килгән кешеләрнең берсе Фәрит Сәгъдинович шулай ук үзенә туплап, эш урыннары булдырып, егетләргә зарплаталар табып, премиялар табып, егетләрне барлап тора. Шулай ук Азат Әнәсович һәм Илдус Фатыйхович менә Лаиш районнары, алар көрәшчеләрне туплап, алар булдыра торган егетләр дип, аларга эш урыннары булдырып, кәттә-кәттә урыннар, кәттә-кәттә эш, акча күләмнәре булдырып, аларны җыя ала. Менә шулай ук безнең Рашид Самигуллин дигән кешеләребез бар, ул тренерларга акчалар түләп тора. Без буларның берсен дә күрмибез, алар аны тыныч кына эшли. Моны без күбрәк игълан итсәк инде, көрәшчеләргә дә бер файда булыр, алар үзләрен ташланган хәлдә итеп күз алдына китермәсләр. Һәм инде шушы барлык бәйрәмнең, барлык көрәш нигезенең аслын бүгенге көндә тота Хәлил Хәмитович, Аллага шөкер. Ул булмаса, без бүген инде алга бару түгел, Айдар үз юлың белән бар, син үз юлың белән бар дип әйтүче түгел, без инде күптән сугышып бетәдек. Бүген безне шушы араларны җайлап җый торган кешеләрнең берсе һәм көрәшнең үсеше өчен җанын тәне белән үз чыгымнарын кертә торган кешеләрнең берсе Хәлил Хәмитович. Без аңа чын күңелдән рәхмәт әйтәбез. Ул монда да килергә тиеш, ләкин менә кызганычка каршы эшләр килеп чыкты. Шуңа күрә без бергә, без киләмдә көндәшләр, ниндидер авырлык килеп туса, без бергә туплана торган көрәш халкы. Рәхмәт сезгә барыгызга да. Рәхмәт. Рәхмәт барыгызга. Тәмамлыйбыз шуның белән.